Иң яхшы дип табылган авыл җирлекләре районнарга яңа машина ачкычлары җиңүчеләрне социаль-икътисади күрсәткечләр буенча билгелиләр. Халык гызыры күпме вакытта хәл ителә, мөрәҗәгатьләр күпме. Халык белән элемтә яхшы булсын, шундый ният белән эшләнгән кешеләребез бара. 10 ел дәврендә безнең республикада муниципалитетларга 2300-дән артык машина тапшырылды. Әлбәттә бу машинасыз бүген аралашып булмый. Район авыллар арасында ел сайын уздырылучы конкурста быел 100 җирлек җиңүче таләпләр һәммәсендә дә бер халыкның тормыш яшәешен кайгырту. Авырту вакытында машина белән без волонтер да булып йөрибез әле. Аларны авыртучыларга даруларып киләбез. Мондый машиналар булыр республика өчен. Мондый мәгълүматта халыкка бик зур ярдәм. Без бик рәхмәт президентыбызга. Авыл җирлекләрендә нинди мәсьәләләр еллар буе хәл ителми, коронавирус кеше тормышына ничек тәэсир итә? Залда сүз шул хакта. Пандемия үзара салым программасын туктатмаган анда 878 авыл катнаша, 260 миллион сум акча җыела, республика 1 миллиард сум өсти. 2013 елдан башлап дәүләт тарафыннан үзара салымны финанслауга 5 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелде. Әлбәттә, үзара салым программасы җирлекләрдә проблемалары хәл итүдә зур ярдәм. Коронавирус дип Татарстанда программалар тукталмый. Бу уңайдан Татарстанны Россиядә үрнәк итеп куялар. Пятое место в рейтинге. Россия төбәкләре арасында социаль-икътисади өлкә буенча Татарстан 5-нче урында. Эшнең нәтиҗәсе шунда күренә. Рөстәм Миннеханов яңа бурычлар куя. 2021 ел республикада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Әлеге карар Татарстанда яшәүче халыкларның туган телен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерү бердәмлеген ныгыту максатына чыгып кабул ителде. Шуңа күрә безгә бу юнәлештә эшне көчәйтергә кирәк. Нинди милләт булсын, нинди ярдәм хөкүмәт тарафындан, муниципалитетлар тарафындан бөтен кешене куеп безгә эшләргә кирәк була. Татарстанда быел 50 программа тормышка ашырыла. Аларның яртысы авыл тормышы белән бәйле. Моңа өстәп ил күләм проектлар гамәлдә. Алар 11 бүген съезд башланыр алдыннан проектларның үтәлешен фотокүргәзмәдә тәкъдим иттеләр. Иң матур, иң кызыклы эшләрне сайлап алды. Бу 2000 кеше мөрәҗәгать иткән, үзенең эшләрен җибәргәне халыкның кызыксынуының күрсәткече булып тора иде. Бүген Әгъзам Габайдуллин алдагы 5 елга Совет рәисе дип кабат расладылар. Руслан Сындинов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.